الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخير النبي اجتباه هدى ورحمة للعالمين أرسله. أرسله ربنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره من كره. اللهم صل وسلم على حبيبنا نبينا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله تعالى، وأحثكم وإياي على طاعات الله، ثم استفته بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل في كتابه الكريم: أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، هدى ورحمة للمؤمنين. صدق الله العظيم. Безләрне юктан бар кылып, безләргә тәүфик, һидаят, истикамәт, иман байлыгы насыйп кылган. Сәгадәт булган мөбарәк җомга көнендә үзенең йортына килергә насыйп кылган, үзенә иман белән яшәргә насыйп әйләгән, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сәгадәт өммәтендә булырга насыйп кылган, безләрне Коръәнне иткән, безләрне кыйблалы кылган, безләрнең догаларыбызга җавап бирүче, безләргә һидаят, тәүфик, истикамәт бирүче, безләрне хата гөнаһларыбыздан арындыручы, кичерүче, ярлыкаучы, безләрне ризыклаучы, безләргә шифа, саулык, сәламәтлек биреп, догаларыбыздан кабул әйләүче Раббыбыз Аллаһ Азза ва Җәлләгә мактаулар, хәмделәр, вә сәнәләр, нигъмәтләренә шөкер аналарыбыз дәвамлы булып торса иде, кардәшләрем. Сөекле хәбибебез, Аллаһ Раббул Гыйззәнең илчесе Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сахаби кирам дусларына салават сәламнәребез, аның өммәтенә салават сәламнәребез дәвамлы булып торса иде. Раббыбыз Аллаһ разый булса иде хәл-әхвәлләребездән. Аллаһ Раббул Гыйззә рәхмәтеннән калдырмаса иде. Әлеге укылмыш аятләрдә дә Раббул Гыйззә: Әй адәм балалары, сезләргә бит Раббыгыз Аллаһтан күркәм булган мәүгыйзә, ачыклап бирүче, аңлатучы, сәгадәт булган Коръән аятләре килде. Һәм дә бу Коръән аятләре сезләрнең күңелләрегезгә, калебләрегезгә шифа, саулык, сәламәтлек бирүче, ди Раббыбыз Аллаһ. Һәм дә бу Коръәни Кәрим ул мөэмин бәндәләргә, иманлы бәндәләргә һидаят булып тора. Раббылары Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып тора, диеп Аллаһ Азза ва Җәллә хәбәрен бирә. Кардәшләрем, бүгенге җомганың вәгазе дә Коръәнне ничек укыйсың, Коръәнне күп укыйсың, Коръәни Кәримне кемдә укыйсың микән? Раббың Аллаһның китабын ничә мәртәбә ачасың икән тәүлегенә, атнага, айга? Синең мөнәсәбәтең ничек икән Раббың Аллаһның кәламенә? Ошбу ятлаган сүрәләреңә, аларны тәкрар кылып кабатлауда, ягъни шул халәттә синең нинди халәттә, нинди дәрәҗәдә икәнсең диеп. Аллаһ Раббул Гыйззә ошбу Коръәни Кәримнең безләргә шифа буларак күңелләребезгә, безләргә һидаят буларак, безләргә олуг рәхмәт икәнен бәян итте, аятләрендә аңлатты, кардәшләрем. Аллаһ Раббул Гыйззә рәхмәте илә ошбу өммәтен дә, ошбу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең өммәтен дә Коръәни Кәрим илә бәрәкәтле, хәерле, югары дәрәҗәле кылды. Әгәр дә карасак, сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм, хатимун нәбиин вә русул, бөтен нәбиләрнең, пәйгамбәрләрнең иң соңгысы, мөхере булып тора. Иң соңгысы, иң актыккысы булып тора. Аллаһ Раббул Гыйззә аны ошбу Коръәни Кәрим белән һәм дә аның өммәтен, ягъни безләрне Коръән белән Аллаһ Тәгалә югары кылды, дәрәҗәле кылды. Рамазан шәриф тә Коръәни Кәрим аятлар илә югары булды, шәрәфәтле булды, кардәшләрем. Җәбраил алейһиссәлам дә Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә 22 елда 2 айда 22 көн дәверендә аятлар белән вахи белән килде, олы булган дәрәҗәләрдә булды. Шуңа сөенәбез, шатланабыз. Аллага шөкер. Карале. Ихлас сүрәсеннән, Кул хуалла сүрәсеннән укый алам бит. Аллага шөкер, Фатиха сүрәсен беләм бит. Әлхәмдулилла, укыйм бит. Намазларда шуны кушам бит. Өйрәнәм бит, тырышам бит, ятлыйм бит. Ошбу хәлдә бу Раббыбыз Аллаһның олуг булган рәхмәте бүләге булып тора, җәмәгать муслимин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең юлы булып тора, кардәшләрем. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер хәдис шәрифендә әйтте: "Икраул Куръан, фә иннәһу яти шәфиан ли асхабихи яумал кыяма." Коръәнне укый күрегез, Коръәни Кәримне укый күрегез, ошбу Коръәни Кәрим кыямәт көнендә үзен укучыга яклаучы буларак, аны химаячы буларак килер. Яклап Аллаһ тәбәрәкә вә тәгаләгә сүз катыр. Я Раббым, ул мине аятләреңне инде синең кәламеңнән укыды диеп, аңа мәрхәмәтле булсаң иде, аңа шәфкатьле булсаң иде дип шәфәгать кылыр җәмәгатул муслимин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм янә бер хәдис шәрифендә Хайрукум ман тәалләмәл Куръана ва аллама. Сезләрнең иң хәерлеге шулдыр Коръәни Кәримне өйрәнгәнегез һәм Коръәни Кәримне өйрәткәнегез, ди Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуңа да тормышыбыз, хәятыбыз бөтен өйрәнгән хәдис гыйлеме булсын, акыйда инану гыйлеме булсын, әлхәмдулилла, фикх гыйлеме булсын, бөтен төрле фәннәр булсын, әлхәмдулилла, Һәрберсе ошбу Раббыбыз Аллаһның бөек олуг китабы, аның кәламен аңлар өчен кулланыла. Ягъни бу алган гыйлемнәр Аллаһ Раббыбызның ошбу аятларын аңлар өчен, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә, бәрәкәтенә ирешер өчен. Аллаһ Раббул Гыйззә олуг рәхмәт әйләде. Безләрне сәгадәтле кылды, Коръәнне кылды. Ошбу Коръәни Кәримне тормышыбызның төрле халәтләрендә укыйбыз. Шатлык вакытта да укыйбыз, Аллаһга шөкер-шөкер итәбез. Авыр, кысрынкы вакытта, кыйналган вакытта да ошбу аятләрдән укыйбыз. Аллаһ Раббул Гыйззәгә ялварабыз һәм Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә шуның сәбәпле җиңеллек, хәерлек бирә, әҗер хәсәнәтләрен яза. Һәрбер хәрефе саен, һәрбер хәрефе саен ун әҗер яза Раббул Гыйззә рәхмәте илә. Ягъни бу укылган сүрәләр, аятләр Аллаһ Раббыбыз каршында олуг бәхет, сәгадәт булып килә. Кардәшләрем, гарәп телен аңнамасак та укыйк Коръәни Кәримнән. Кайвакыт шундый сүзләрне ишетәбез, ә ул гарәпчә белмәсәң, гарәпчә аңнамасаң, аны укып файдасы бар микән, мәнфәгате бар микән диеп. Кардәшләрем, мәнфәгате, файдасы бик зур. Хәтта гарәп телен белмәсәк тә, гарәп телен аңламасак та, ошбу аятләрне, сүрәләрне укыйбыз икән, Раббыбыз Аллаһның вәгъдәсе илә әҗер хәсәнәтләре килә, саваплары килә. Аллаһ Раббул Гыйззә шуның сәбәпле йөрәкләребезне, күңелләребезне паклый. Аллаһ Раббул Гыйззә шуның сәбәпле йөрәкләребезгә нур сала, рәхмәтенә әйли. Адәм баласының Коръәнгә булган мөнәсәбәте, аның Раббысына булган мөнәсәбәте. Һәм дә Коръәнгә булган мөнәсәбәте, аның диненә булган мөнәсәбәте. Ошбу Раббысы Аллаһның аятларын хөрмәт итә, китабы өстенә бер нәрсә куймый. Әлхәмдүлилләһ, һәм һәр вакыт шуны ачып укырга тырыша. Тырыша, омтыла. Әгәр дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сүзләренә карасак, адәм баласы укый икән Коръәннән аятлар, өйрәнде Аллага шөкер. Әлифне таяк дип белә, Аллага шөкер. Тәҗвид гыйлеменнән алды, Аллага шөкер, сөенә Коръән укый. Аллаһ Раббул Гыйззә берләгән, хаслаган әҗерне язса. Ә инде кеше тырыша, гыйлем ала, хаталана, Ялгыша, әмма ләкин бер урында таптанырга тырышмый. Үзенең кыйраәтен, Коръән укуын яхшыртырга омтыла. Аллаһ Раббул Гыйззә шулай аның хаталанып, әмма ләкин Раббысы Аллаһтан оялып, Раббысы Аллаһтан куркып, укыган сүрәләренә, аятләренә икеләтә әҗерне, хәсәнәтне яза. Әлхәмдүлилләһ, чөнки ул Раббысы Аллаһның аятләрен, кәламнәрен укый. Һәм Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә шуның белән рәхмәтен әйли. Коръәни Кәрим тормышыбызда олы булган сәгадәт Раббыбыз Аллаһның бүләге булып тора. Бөтен сорауларга җавап булып тора, кардәшләрем. Бөтен сорауларга җавап булып тора. Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә китабы Коръәни Кәримендә дә Әстәгыйзу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва лакад зарабна линнаси фи һазал Куръани мин кулли мәсәлин ләалләһум ятазаккарун. Дөресектә без адәм балалары өчен кешеләргә ошбу Коръәни Кәримдә бөтен мисалларны, бөтен чагыштыруларны китердек. Зикер итеп карамыйлармы? Раббылары Аллаһ хакында уйламыйлармы дип әйтә җәмәгату муслимин. Алла Раббызның рәхмәте илә Куръәни Кәрим олуг булган сәгадәт китабыбыз. Һәм бу китапта бернинди ялгыш юк, бу китапта бернинди хата юк, бу китапта бернинди шөбһә юк. Ул Раббыбыз Аллаһның сүзе һәм кәламе булып тора. Һәм Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә рәхмәте илә безләргә шуны вәгъдә итте, бүләк итте. Ә кем кимчелек табырга омтыла Аллаһның аятендә, ул дөньяда хур була, ахирәттә хур була. Аллаһ Раббул Гыйззә аятләрендә әйтә, әгәр дә Коръәннән шикләнсәгез, китерегез шундый бер сүрә китерегез ди, китап китерегез ди, ун сүрә китерегез ди. Ахырдан инде бер сүрә китерегез ди. Яза алмаячаксыз, мәңге булмаячак бу нәрсә дип Аллаһ Раббул Гыйззә аятләрендә әйтә. Ягъни бу чакыру яши. Коръәни Кәрим Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә бөтен тормышыбызны алган сәгадәт булган китап. Көннәрдән бер көнне бер галим булган зат инде Ауропа илләрендә, шәһәрләрдә булган вакытта моның янына бу җирлектә яшәгән дәһри булган, ягъни атеист булган бер адәм баласы, фәнни яктан доктор, профессор булган кеше сүз ката. Менә сез мөселманнар әйтәсез, Коръәндә бөтен нәрсәгә җавап бар. Коръәни Кәримдә бөтен нәрсә искә алынган диеп. Әйдә әле минем белән керик әле. Менә бу ресторанга узыйк әле. Менә мин сиңа сорау бирәчәкмен ди. Шуннан соң керделәр, утырдылар. Һәм бу кеше дәһри булган кеше инде чакырды инде официантны һәм фәлән-фәлән булган ниндидер катлаулы булган ризыкны китерергә кушты. Китерделәр ризыкны. Менә хәзер әйт. Менә бу ризыкның, бу ризык турында Коръәнеңдә бармы синең ди. Бармы ди мәгълүмат ди. Бар ди. Ничек бар ди. Ә хәзер мин сиңа күрсәтәм ди. Шуннан соң бу галим кеше чакыра шеф-поварны, пешекчене чакыра да, кызыксына. Менә ничек пешердең? Рецептын язып бир әле миңа ди. Күрсәт әле ди. Һәм теге пешерүче рецептны язып бу галимгә бирә. Теге инде күзләрен шакмак ясап, Аллага ышанмаган кеше, Коръәннән шик эзләгән, шикләнгән кеше, ялгыш эзләгән кеше утыра һәм шуннан соң кайда җавабы ди? Менә монда җавабы ди. Бар бу хакта ди. Нинди җавап әйт ди? Аллаһ тәбәрәкә Раббым әйтә, Фәсәлү әһлә зикри ин кунтум ла тәгъләмун. Әгәр дә белмәсәгез үзегез, белгән кешедән сорагыз дип әйтә ди Аллаһ Тәгалә. Менә җавабы ди. Әни белмим. Әмма ләкин белгән кеше бар. Аллаһ Раббым әйтә, Коръәндә белгән кешедән сорарга куша. Менә аның җавабы ди. Шуңа да Коръәннең универсаль булуы, киң булуы, Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин һәм дә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисләре белән, олуг булган галимнәребез белән, мәзһәб имамнарыбызның, тәфсирчеләребезнең белән Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин баетылып тормышыбызда, хәятыбызда бирелә, кардәшләрем. Аллаһ Раббул Гыйззә йөрәкләребездә Коръәнне нык кылса иде. Коръән белән уянсак иде, Коръән белән йокларга ятсак иде. Аллаһ Раббыбыз нурласа иде, зурласа иде шул аятлар белән. Хаталарыбызны, гөнаһларыбызны, кичерлекләребезне ярлыкаса иде. Иң олуг ният белән яшәсәк иде. Раббым Аллаһның китабын өйрәним әле диеп, бәлкем ирешә алмассың. Бәлкем ятлый алмассың. Бәлкем төгәл иттереп, мөкәммәл итеп өйрәнә алмассың, әмма ләкин ният, йөрәгеңдә асыл булган ниятең, максутың Аллаһ Раббул Гыйззә шул халәтебезгә карый. Инналлаһ ла янзуру иля әҗсамикум ва ла амваликум, валакин янзуру иля кулубикум ва а'маликум. Раббыгыз Аллаһ Тәгалә карамый җисем кыяфәтләрегезгә. Раббыгыз Аллаһ карамый малларыгызга, мөлкәтләрегезгә, ләкин Раббыгыз Аллаһның караганы сезләрнең йөрәкләрегез, Күңелләрегез һәм дә гамәлләрегез, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аллаһ Раббул Гыйззә һәммә кимчелекләребезне, ялгышларыбызны, нуксаннарыбызны гафу кылса иде. Ничек аятлар иткәнчә дә кыямәттә дә һәрбер аят саен кыямәттә дә дәрәҗәгә ирешсәк иде, саваплы, хәсәнәтле булсак иде, тырышып, омтылып укыган кыска гына сүләребез дә кыямәт көндә безләрне яклап, шәфәгать кылып килсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما من الآيات وذكر الحكيم. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الله. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. بسم الله. قامت. الله أكبر الله أكبر. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا رسولنا Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbimiz Allah namazlarımızdan, uşbu gıybetlerimizden, zikirlerimizden, Kur'an ayetlerimizden kabullardan eylesen idi. Ялгышларыбызны, кимчелекләребезне, нуксаннарыбызны гафу кылсаң иде, хаталарыбызны ярлыкасаң иде. Я Раббым Аллаһым, ушбу сәгадәт булган, мөбарәк булган җомга көннәрендә, ушбу тормыш хәяттә дә мәчетләребез дәвамнарында кылган игелекләрдән, изгелекләрдән, садакатлардан, яхшылыклардан, ярдәмнәрдән, кабуллардан кылсаң иде, разый булсаң иде. Олы булган вәгъдә хәсәнәтләреңне ирештерсәң иде. Мәгыйшәтләребезне, тормышларыбызны хәерле кылсаң иде. Иман белән, тәүфик белән, һидаят белән үзләребез, балаларыбыз, якыннарыбыз, нәселләребез яши алсак иде. Нигъмәтләреңә шөкер итсәк иде, үзеңә таянсак иде, үзеңә тәвәккәл булсак иде, үзеңне зурласак иде, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыела белсәк иде. Я Раббыбыз Аллаһ, сәгадәт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сәгадәт өммәтләрендә кылсаң иде. Я Раббым Аллаһ, тәүфик һидаяттән, истикамәттән яздырмасаң иде. Илләребезгә, көннәребезгә иминлекләр бирсәң иде. Ошбу сугыш хәтәрләрен Раббым Аллаһ, яманлыкларны Раббым Аллаһ бездән ерак кылсаң иде. Шундый фаҗигалардан, хәерсезлекләрдән сәламәт кылсаң иде. Хәерлесе белән дә илләребезгә, ватаннарыбызга җиңү әйләсәң иде, күркәмлек илә төгәлләсәң иде. Егетләребезгә дә сау сәламәт әйләнеп кайтырга насыйп кылсаң иде. Я Раббым Аллам, рәхмәтеңә әйлә. Ошбу дөньяда иман белән яшәт. Соңгы сулыштагы кәлимәбездә ла илаһа иллаллаһ, Мухаммад Расулаллаһ сүзе булып рәхмәтеңә, мәгъфирәтеңә узсак иде. Инде бу дөньяларны калдырган, хозурларыңа үткән догаларыбызны өмет әйләгән әтиләребез, әниләребез, әби-бабайларыбыз, туганнарыбыз, якыннарыбыз, кардәшләребез, нәселләребез, барча мөселманнар, барча мөслимәләр, һәммәләренең, барчаларының рухларын шат кылсаң иде, каберләрен нурлы кылып, урыннарын җәннәт әйләсәң иде. Ошбу мизгелләрдә дә Раббым Аллам, җеназа намазларын көткән, я Рабби Аллам, мәчетебез янында булган инде. Ошбу Резидә Фаил кызларының да рухларын шат кылсаң иде, рәхмәтең илә урыннарын җәннәт кылсаң иде, тәмуг кабер газапларына сакласаң иде. Аллаһумма атина фид дөнья хәсәнә ва фил ахирати хәсәнә ва кина газабан-нар. Аллаһумма салли ва саллим аля хабибина набиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Алла теләбез кабул кылсын. Кардәшләребез, матур гына чыгып сафланыйк җеназа намазына. Бисмиллахир рахманир рахим.